Громче, громче, Дед Мороз, Снегурочка! Исәнмесез мөхтәрәм яңа еллылар. Хәлләрегез ничек балакайлары? Исән сау гына җыелдыгызмы? Бик зур рәхмәт әйтәсем килә менә шундый зур бәйрәм ясап, мине кыш бабагызны каршы алганыгыз өчен. Бик зур рәхмәт. Һәм инде барыгызны да елка янына якынрак чакырабыз. Без инде башлыйбыз бүгенге матур, күңелле, җырлы, уенлы бәйрәмебезне. Громче, громче, Дед Мороз, Снегурочка! Исәнмесез мөхтәрәм яңа еллылар. Хәлләрегез ничек балакайлары? Исән сау гына җыелдыгызмы? Бик зур рәхмәт әйтәсем килә менә шундый зур бәйрәм ясап, мине кыш бабагызны каршы алганыгыз өчен. Урап, урап баралары күмә кышның озын юлларын. Шың-шың итә җил тузыгыта, җиз кыңгырау моңнарын. Җиз кыңгырау көмеш моңнар, уйлата синең хакта. Синең хактагы уйларым яшьлеккә алып кайта. Каялар, сезне киләчәк яңа еллар белән котларга килдек. Бу яңа ел микрорайонда инде бүген көндә караганда хәзерге көндә инде тротуары бар. Күпне сораган культурный центр бүген көндә барлыкка килде. Садиги бар. Бүтүнсе дә әкрен-әкрен барсы да эшләнә. Бу монарда гына тукталып калмаска, бүтүн калган шәһәрдәге булган удобстволарны монда кадәр җиткерергә, шулай бүтүнсендә бергәләшеп без эшләячәкбез. Несмотря на то, что этот год у нас был сложным, он внес определенные коррективы. Мы начали все ходить в масках, определенное время просидели дома, узнали, что такое семья, как больше времени начали проводить своими родственниками, намного больше раз начали ценить свое здоровье и здоровье своих близких. Поэтому считаю, что вот этот этап нашей жизни необходимо преодолеть, и вот это только положительные эмоции забрать с собой, все отрицательно оставить в этом году крысы, и с годом продолжить год быка у нас дальше вместе с быком, с положительными эмоциями. Всем хочу пожелать здоровья, счастья, чтобы все дружно, вот яңа елда молодцы, һәр вакыт бергәләшеп шулай чыгасыз, һәр вакыт күмәкләшеп, собрание булса да, бәйрәм булса да, һәр вакыт шундый активный, молодец булып яшәргә, һәм барыгызны киләчәк яңа еллар белән исәнлек, саулык сезгә. Марсель Зуфариштан зур сәламләр, һәм бөтенегезне 31 көнне иртәгә чакырабыз центральный елкага 9-да. Яңа бәхет, яңа шатлыклар белән! С наступающим новым 2021 годом, друзья! Яңа елда барысык бәхетләр, шатлыклар гына көтсен безне! Һәм инде исәнлек, саулык телибез! Җырыгыз бергәләшеп! Шариков цветных, розовых пряников, шишек золотых.